Исәнмесез, җырымның сөючеләр. Сезне Илеш телевидениесендә эшләп килүче чын күңелдән котлаулар тапшыруы сәламли. Сезгә ямьле җәй аенда күтәренке кәефләр теләп, җылы эчтәлекле тәбрикләү хатына күчәбез. Бүген безнең гаиләбездә зур тантана. Безнең өчен җир йөзендә иң кадерле, иң газиз булган, сөекле тормыш иптәшем, бала җанлы әтиебез, ягымлы, назлы, карт әтиебез, Фәтхуллин Инис Идиятулла улы истәлекле гомер бәйрәмен, 60 яшьлек матур күркәм юбилеен каршылый. Һәм без, аның якыннары, бергә җыелып, ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Безнең кадерлебез 1959 елның 4 июнендә Югары Чүреккүл авылының Ишле гаиләсендә якты дөньяга аваз сала. Армия хезмәтен үтәп кайткач, бәхет эзләп читкә чыгып китми, үз туган авылында җиң сызганып, шофер булып хезмәт юлын башлый. Озак еллар туган хуҗалыгында намуслы хезмәтен сала. Арытаба 2002-2017 елларда Илеш МТЙ җәмгыятендә, бүгенге көндә Илеш РТП җәмгыятендә шофер булып эшләвен дәвам итә. Кайда гына эшләсә дә, эшен җиренә җиткереп, зур фидакарлык салып башкара ул. Кадерле безнең тырыш хезмәте җитәкчеләр тарафыннан да югары бәяләнде. 2016 елда Башкортстан Республикасының Авыл хуҗалыгы министрлыгының почет грамотасы, район хакимиятенең хезмәтен салган җәмгыятьләрнең бихисап почет мактау грамоталарына, бүләкләренә лаек булды. Кадерле без шәхси тормышында да бик уңды. Бар якапта уңган Сүлте авылы кызы, әниебез Фәхимә Әһәдулла кызы белән 36 елга якын тату гомер кичереп, безне 2 улларын, 1 кызларын җил яңгыр тидерми кадерләп, назлап, җил давыллардан саклап, яклап, дөрес тәрбия биреп үстерделәр. Икебезгә күркәм туйлар ясап, зур тормыш юлына чыгардылар. Бүген дә безне ярдәмнәреннән ташламыйлар, төпле, акыллы киңәшләрен биреп, 4 оныклары өчен җан атып яшиләр. Без балалары, кияүе, килене, оныклары, аларга мең рәхмәтлебез. Ходай үзегезне ярдәменнән, рәхмәтеннән ташламасын, кадерле кешеләребез. Әти-әниебез тормышта бик тынгысыз кешеләр. Алар бер кайчан да эшсез тормый һәм тора да алмый. Ихата тутырып мал-туар, кош-корт асрыйлар. Бакча тутырып җиләк-җимешен, яшелчәсен ел саен мулдан үстерәләр. Менә шулай туган һәрбер көннең кадерен белеп, тормыштан ям, хезмәттән тәм татып яшиләр безнең сөекле кешеләребез. Кадерле, яраткан тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез, сине ихлас күңелдән 60 яшьлек күркәм юбилең белән котлыйбыз. Яныбызда шундый сабыр, акыллы, бар якапта уңган, үзенең бар тырышлыгы, булмышы белән безне бәхетле итеп яшәтүче кеше булу белән без чиксез бәхетле. Яратабыз, хөрмәт итәбез, сыкланабыз һәм синең белән горурланып яшибез, кадерлебез. Сиңа булган рәхмәтебез чиксез безнең. Киләчәктә ныклы сәламәтлек белән, тыныч имин көннәрдә куйган максатларыңа ирешеп, әниебез белән пар канатларыгызны кагып, безне һәрчак шулай сөендереп, терәгебез, таянычыбыз булып, мең яшә. Сиңа рәхмәт сүзен әтиебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Озын гомер бирсен Ходай дибез. Кояш сиңа бирсен яктылык, барлык балаларың, оныкларың китерсеннәр бары яхшылык. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Фәхимә, балаларың Илдар, Айсылу, Эльвира, Алмаз, Илдус, оныкларың Эдуард, Эльяна, Лияна, Аяз. Хөрмәтле Инис Идиятулла улы Фәтхуллин, гомер бәйрәмегез, юбилеегыз котлы булсын. Язмыш сезгә язган иң бәхетле мизгелләр сезне әле киләсе гомер елларында көтеп торсын.
Сәламәтлекнең ныклысы кырыч тайы белән, кадерле кешеләрегез белән бердәм булып, көчле рух белән тагын да гомер үрләренең биекләрен яуларга насыйп булсын. Бүгін әткәй, сенің туған күнің, бүгін сенің өмір бәйрәмің. Қабыл итіп, алшы шын күңілден, яқты хисләремнің бәйләмін. Құтлы болсын әткәй туған күнің, юлларыңа гүлләр себілсін. Гөмерләрең қадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Құтлы булсын әткәй туған күнің, юлларыңа гүлләр себілсін. Гөмерләрең қадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Һәрчак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның жан жылысын тыйып, үтсен әткәй синең һәр көнең. Құтлы булсын әткәй туған күнең, юлларыңа гүлләр себілсен. Гөмерләрең кадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшәп кыйынып. Син ышаныч терәк безгә әткәй, без яшибез сиңа сыйынып. Құтлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гүлләр себілсен. Гөмерләрең кадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Құтлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гүлләр себілсен. Гөмерләрең кадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Гөмерләрең кадір хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Бәхет шатлыкларга күмелсен.